Алдагы кытлау хатыбыз Пенза шәһәренә аша. Бүген үзенең матур, юбилейлы туган көнен зур Ширкли авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Абдулмянова Мәрхаба Каюм кызы каршылый. 60 яшьлек гүзәл тантанасы белән ихластан аны улы Рифкат, килене Әлфия, кызы Гөлнара, кияве Александр, оныклары Мухаммед, Марат, Тимур, кыдагысы Әнисә, кыдасы Сабит кытлылар. 60 ел элек 6 балалы гаиләдә 5-нчесе булып безнең газиз кешебез туган. Үз хезмәт юлын Кузнецк шәһәренең аяк кием тегү фабрикасында башлап җибәрә ул. Матур яшьлек чорында газиз әтиебезне очратып, Татар Сайман авылына кияүгә чыга. Кызганычка каршы, язмыш дигәннәре аны кызганмыйча парлап канат кагуны бик шикләп бирә. Бары 40 яшендә ул тол калып, бер ялгызы балаларын үстереп җиткереп, олы тормыш юлына чыгара. Бүгенге көндә инде ул газиз әни генә түгел, сөекле әби вазифасында тырыш килеш үтәп яши. Әни, ул һәрбер бала өчен саклаучы да, яклаучы да. Җылаганда күз яшьләрен сөртеп алып, юата алучы да кеше бит. Сөеклебез, төн йокыларыңны йокламыйча, көндезен бары безнең хакта уйлап яшәгәнеңне бер көндә онытмабыз без. Һәм ахыр сулышыбызга кадәр күкләрдән сиңа саулык сорарбыз. Яраткан әниебез, менә инде кабат туган көнең җитте. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа әниебез, әбекәебез. Төн йокыларыңны йокламыйча безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарыңны саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән сабаплар сиңа насыйп булсын. Әниебезнең юбилее алтын төсенә чумган. Димәк, бүген аңа бары 60 кына яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барысы өчен рәхмәт сиңа, яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Мәрхаба Каюмовна, без дә бар изге теләкләргә ихлас күңелдән кушылабыз. Якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Yıldızның sirli nurları
sirlerine öğretken. Dünyaya meni attırıp dursun, tuğan günün olu beyremin. Bir quyoshli yoktığına bulsun, yazın kuzun qışın jeylerin. Sen tuğanlısın jirge baqit üçün, ko'kda ulg'in yulduz qovungandir. Shu yulduzning sirli nurlaridan sen borib yo'llar solingandir. Sen tuğanlısın jirge baqit üçün, ko'kda ulg'in yulduz qovungandir. Shu yulduzning sirli nurlaridan sen borib yo'llar Bugün senin tuğan gün beyremin, tuğusu baqiti ul jirge. G'imir bo'yi shu beyramlarni qarshilasa edi gele birga. Yuraklarni yuraklarga baylab, ko'zimizni olmay ko'zlardan. Har vaqt to'g'ri maqsadlarga borsak edi bir ko'zlardan. Sen tuğansın jirge baqit üçün, ko'kda ulg'in yulduz qovungandir. Shu yulduzning sirli nurlaridan sen borib yo'llar solingandir. Sen tuğansın jirge baqit üçün, ko'kda ulg'in